Бүген Рамазан айының 22-нче көне ел сайын уздырыла торган республика ифтары быел 11 май көнне Казан Экспо халыкара күргәзмәләр залында уздырыла. Аның ни рәвешле оештырылачагы турында мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин тәфсиләбрәк журналистлар ифтарында сөйләде. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Татарстан мөселманнары диния нәзарәте журналистларны ифтарга җыйды. Мөфтият ифтар табынына дәүләт карамагындагы һәм шәхси гаммәви чараларда ислам темасына язучы каләм әһелләрен һәм республика медиасы җитәкчеләрен чакыра. Без инде ел дәвамында Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәргә тырышып, тыелганнардан тыелга тырышып, үзебезнең хәлебездән килгәнчә үз вазифабызны иман белән башкарырга тырышабыз, үзебезнең булган Аллаһ Тәгалә биргән сәләтебез белән. Һәм инде шуңа менә бер бәя дип саныйм инде мен безнең мөфтиебез белән аралашып, үзара каләм әһелләре бергә укыган, бергә эшләүче, кем газетта, кем телевидениедә, кем радиода аралашып, хәл-әхвал белеп, дөрестән дә шушы изге Рамазанда күрешү, бергә теләк теләү, бергә Коръән уку, бергә намаз уку, ул инде безгә бирелгән иң зур бәхетләрнең берсе дип саныйм. Быелгы ифтар мәҗлесендә кайбер үзгәрешләр дә булды. Беренчедән төрле социаль челтәрләрдә язучы блогерлар катнашты, икенчедән мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин республика ифтарын үткәрүгә ачыклык кертеп, журналистлар сорауларына җавап бирде. Бердәмлек иң мөһим әйбер безнең өчен. Кызганычка каршы без күп кешене җыя алмыйбыз. Быел 5000 кеше генә була. Стадионнан да 5000 теге порция ланчбокс таратылачак. Аннан соң ул бик кызык безнең президентыбыз да шул ук ризыкны ашый, җитәкчеләребез, журналистларыбыз, хәзрәтләребез бергә бердәм ифтар ашасак, ул бик күңелле. Журналистлар республика ифтары белән бәйле сорауларын төп оештыручылар буларак Радик Миңнәхмәтов һәм Радик Абдрахмановка да бирде. Что касается продуктов по... Оештыручылар әйтүенчә, республика ифтары 10 миллион сумга төшә. Бу һәр кешегә 500 сумлык ризык җыелмасы әзерләнә дигән сүз. Журналистларны ифтар үткәрү урыны ерак булу сәбәпле анда баруны оештыру мәсьәләләре дә кызыксындырды. Ифтарга бару өчен махсус трансфер каралмаган. Анда һәр кеше я үз машинасында, яки аэропортка йөри торган электричка белән бара. Biz bitende hazır olabığın jurnalistlara müftülerini görürge kupturu kildi. Men şunu aytasım kiler, ne Alfred bilen de söyleşkende mındı müftünün bulğanı yuvalatıyız. Каләм әһелләре ифтарында ураза тотуга бәйле гамәлләрдән тыш нәзарәтнең бердәмлек медале һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Бүләкләнүчләр арасында хезмәттәшебез Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе продюсеры Илмира Исмагыйлова да бар иде. Исмагыйлова Илмира Илдар кызы бүләкләнә. Авыз ачып, җәмәгать белән акшам намазын укыганнан соң, ифтар мәҗлесен алып баручы журналистларның дини белемнәрен тикшерүгә багышланган интерактив викторин үткәрде. Бик тә күңелле очрашу, чыннан да миңа калса әлеге очрашуга күңелләрендә бераз гына иманы иткысы булган журналистлар килә торгандыр инде. Һәм чыннан да дини темага формаль яктан түгел, чыннан да күңеле белән якын булган кешеләр килә. Диния нәзарәтенең тантана дип аталган ресторанда тантаналы рәвештә ифтар мәҗлесен уздыруы ниндидер өстәмә максатлар белән бәйле түгел ди оештыручылар. Бу мөфтиятнең журналистларга карата илтифаты. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.